Бүтін Россия тоғыш беру Россия бойынша кеше 1 июльде тәмамланды. Һәм быел инде барыбызга да билгеле булганча үзгә форматта үтте. 7 көн дәвамында 25 июньнән 30 июньгә кадәр сайлау көненә кадәр тавыш бирү. Аның инде төрле формалары булды. Өйдә тавыш бирү һәм навес, шатер тибында тавыш бирү булды. Һәм 1 июнь көнне сайлау, 1 июль көнне сайлау участокларында булды. Һәм менә шу тавыш бирүнең мин әйтеп китәр идем, халыкка бик уңай оештырылуын. Бу инде халыкның шушы пандемия шартларында иминлеген кайгырту булды һәм иң сөендергәне дип әйтергә кирәк, халыкның үзенә карата булган шушы кайгыртуны тоеп, сайлауларда актив катнашуы. Безнең районда 22230 тавыш бирү хокукы булган граждан исәпләнде тавыш бирү тәмамлану вакытына кадәр. Һәм шуның 21465 тавыш бирде. Бу 96,5% тәшкил итте. Һәм инде шуларның конституциягә үзгәрешләр кертүне хуплап 95,13% бирде. Бу инде 20459 кешене тәшкил итә. Һәм менә шушы минем инде тавыш бирүдә катнашкан һәрбер гражданга рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Барыбер үзләренең уңай мөнәсәбәтләрен, я булмаса инде безнең Россия яшәешенә, үзебезнең яшәешкә битараф булмаганнарын тагын бер тапкыр испатладылар. Һәм инде аңлап, мин инде тагын ашы процесста волонтер, агитаторларның халык белән актив эшләгәнен бәялеп китәсем килә. Алар инде үзебезнең татар теленә тәрҗемә иткән, гади генә аңлаешлы итеп китапчык форматында шулар белән халыкка җиттеләр. Һәм инде халыкның иминлеген саклап, менә шушы тыюлар дип инде дистанцияны, саклык чараларын күреп эш башкардылар.